Эфирда атна яңалыклары студияда Гүлназ Гайни. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп яңалыклары. Икенче көн безнең переход дигән краска бар инде, или күчмә буяу. Ансы авыррак. Алабуганың политехник күллиятендә World Skills эгидасы астында яшь профессионаллар төбәк чемпионаты этабы узды. Тәмәке тарту кешенең гомерен уртача 10 елга кыскарта. Халыкара тәмәкедән баш тарту көнендә Алабуга табиблары тәмәкене ташларга чакыра. Должны прокусить вот эту капсулу. Здесь сама вакцина. Алабуга урманнарында кыргый җәнлекләрдә котыру чирен кисәтү өчен вакцина таратыла. Йортта сыйфатсыз ремонт үткәрү, кайнар су белән тәэмин итү проблемасы, кунакханә кәсебен үстерү һәм торак шартларны яхшырту мәсьәләләре. Әлеге сорауларны алабугалылар һәр атнаның сишәмбесендә хакимияттә уза торган халыкны кабул итү барышында күтәрде. Аны Алабуга районы җитәкчесе Рөстәм Нуриев үткәрде. Сорауларның бер өлешен кабат күтәрделәр һәм күпләр үз проблемаларын хәл итү буенча конкрет җаваплар алды. Мәсәлән, финанс метасын төзеп сәяси репрессия корбаннары хәтер мемориалын ремонтларга карар кылынды. Малореченск саласында юлларны авыл юлларына вак-таш җәю муниципаль программасы буенча ремонтланачак. Күпләрне газлаштыру мәсьәләсе борчый. Бүген Алабуга районы буенча газ үткәрү таләп ителә торган адреслар реестры төзелгән һәм муниципалитет газлаштыру буенча республика программасына керергә планлаштыра. Гомумән алганда, бу көнне район җитәкчесе янына 20дән артык кеше килгән иде. Бу атнада күпләрне дулкынландырган яңалыкларның берсе машина йөртү таныклыгы алу өчен медицина белешмәсенең бәясе кыйммәтләнүе турында булгандыр. Төрле интернет сайтларда, WhatsApp-ларда мондый справканы алыр өчен бәяләр күпме булуы турында төрле мәгълүматлар да йөрде. Илнең барлык наркодиспансерларында чиратлар барлыкка килде. Кешеләр иске бәяләрдән медицина белешмәсен алырга ашыкты. Хәтта фаҗигале вакыйга да теркәлде. Татарстанның наркология диспансерында машина йөртү хокуклары өчен белешмә алуда чиратта торган 73 яшьлек ир-атның вафат булуы расланды. Йөрәк-үпкә реанимациясе үткәрелсә дә, табиблар ирне коткарып кала алмый. Татарстанда машина йөртү таныклыгын алу өчен медицина белешмәсенең бәясе 2022 елның гыйнварында кыйммәтләнә дигән әмер имзаланса да, яңалык автомобиль хуҗаларында канәгатьсезлек уятты. Президент Владимир Путин да таныклык алу өчен белешмәләргә бәйле вазгыятьне тәнкыйтьләде. Аның фикеренчә, белешмә бәясе артык югары. Ахырда Россия сәламәтлек саклау министрлыгы гражданнарның борчылуы аркасында яңа боерык кертүне билгеле бер вакытка кичектереп торырга карар итте. Бу хакта журналистларга Татарстан сәламәтлек саклау министрының беренче урынбасары Альмира Абашев хәбәр итте. Әлеге тәртипне кертү кичектереләчәк. Бәя медицина учреждениеләрендә чыгым материалларының үз кыйммәте сизелерлек артуга бәйле рәвештә үзгәрә. Арту нигезле, әмма бу һәрберебез мәнфәгатьләрендә эшләнә. Чыгым материалларының бәясе җитештерүчеләр базарында көндәшлек аркасында кимер дип өметләнәбез, дип аңлатты Альмира Абашев. Бәяләр арту 11 наркотик матдәгә һәм СДТ аксымга яңа тикшерүләр кертүгә бәйле. Ул кешенең спиртлы эчемлекләрне чамадан тыш куллануын я булмаса юк икәнен күрсәтә. Эчкечелек замана чире диләр. Аның белән бергә тәмәкенең дә кеше сәламәтлегенә зыяны елдан-ел арта. Фаразларга караганда 2030 елда үлемгә китергән сәбәпләр арасында тәмәке беренче урынга чыгачак. Һәр сигарета 15 минутлык гомерне кыскарта ди галимнәр. Мәктәптә укыганда да никотин тамчысы атны үтерә дип сөйлиләр иде. Тәмәке тартучылар үзләренең генә түгел, әйләнә тирәдәгеләргә дә зарар китерә. Халыкара тәмәкедән баш тарту көнендә Алабуга табиблары бу начар гадәтне ташларга чакырды. Әгәр сезнең һәм якыннарыгызның никотин бәйлелеге һәм тәмәке тартудан баш тартуы бик катлаулы бурычка әверелә икән, наркология диспансерына бушлай ярдәм сорап мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Сезгә консультация бирәчәкләр, барысын да аңлатачаклар, квалификацияле дәвалау билгеләнәчәк, чөнки бүгенге көндә дәвалау схемалары эшләнелгән. Тәмәке бәйлелеге табиб-нарколог тарафыннан исәпкә куймый торган диагноз. Кешеләр безгә консультация ярдәм сорап мөрәҗәгать итә ала. Балык булмаганнар арасында шәйни торган тәмәке, ягъни снюслар куллану аеруча борчу тудыра. Табиб-нарколог сүзләренчә, аларда никотин концентрациясе гадәти тәмәкегә караганда 10 тапкырга күбрәк. Мондый дозировка йөрәк-кан тамырлары һәм сулыш системалары эшчәнлеген туктатуга китерергә мөмкин. Әгәр ата-ана балада куркыныч матдә тапкан икән, исәпкә куелудан курыкмыйча гына табибка мөрәҗәгать итәргә киңәш ителә. Будет проведена беседа. Әңгәмә үткәреләчәк, хәтта тикшерү дә булырга мөмкин. Без балык булмаган баланы балалар шифаханәсенә җибәрәчәкбез. Анда аның белән психолог һәм невропатолог эшләячәк.
Табиблар ата-аналарны балалары белән күбрәк аралашырга һәм алар үзләре үк үрнәк булырга тиешлеген ассызыклый. Гөлназ Гайни, Екатерина Никанорова, Ринат Гыниятов, Атна яңалыклары. Ул арада Алабуга урманнарында кыргый җәнлекләрдә котыру чирен кисәтү максатыннан вакцина таратыла. Бу максаттан Рабистаф исемле 20 000 доза вакцина кулланылачак. Бу вакцина кыргый хайванда организмда котыру авыруына карата иммунитет тудыра. Төлкеләр, бүреләр һәм башка вак җәнлекләр өчен вакцинаны нинди ысул буенча таратачаклар һәм кыргый хайванны даруны ничек ашарга мәҗбүр итәргә? Бу турыда алдагы материалда. Должны прокусить вот эту капсулу. Здесь сама вакцина. Кыргый җәнлекләргә ветеринарлар даруны яшәү урыннарына урманга ук китереп бирәләр. Алдагы шешенә вакцина салынган брикетларны алар агач төпләренә җәнлекләр йөри торган сукмакларга куя. Балык һәм ит сөяк аныннан ясалган бу вакцина ризык эзләп йөргән кыргый хайваннарны исе белән җәлеп итә. Төлкене һәм башка хайваннарны тотып булмый, ә мондый вакцинация сулы, уңайлы һәм бик яхшы нәтиҗәләр бирә, дип уртаклаша белгечләр. Она себя представляет. Ул үзе шоколад кебек, аның эчендә пластмасс вакцина бар. Шуны азык эзләп йөргән хайваннар ашый. Тешләп алса да вакцина организмга керә. Ул да нәтиҗә бирә. Чокырларда, шәһәр тирәсендә төлкеләр очрый дип Алабугаларда күп шылтыратулар килә. Без аларны анда да таратачакбыз. Котыру авыруын туктату өчен вакцинация чаралары елга 2 тапкыр үткәрелә. Бу елның 1нче ярты еллыгында кыргый җәнлекләрнең яшәү урыннарында белгечләр 32 000 доза күләмендә шундый алдавычлар куйса, хәзер аларга 20 000 доза таратырга туры киләчәк. Алар гадәттә язын, көзен куела. Бүген урманнарда таратылган алдавычларның күпме ашалганын белгечләр берничә көннән чыгып карарга ниятли. Гадәттә 90% ашалып бетә. Белгечләр әйтүенчә, вакцинаны ялгыш этләр, кыргый кабаннар ашаса да, ул куркынычсыз. Көмәнле җәнлекләргә дә зыяны юк. Исегезгә төшерәбез. Моннан тыш, ел дәвамында уза торган йорт хайваннарын иммунлаштыру дәвам итә. 17 года случаев бешенства не Соңгы было. елда районда котыру авыруы теркәлмәде. Йорт хайваннарына да прививкалар ясыйбыз. Безнең ветеринария оешмасына килеп аларга бушлай вакцина ясата аласыз. Кабул итү вакыты иртәнге 8-дән кичке 5-кә кадәр. Эре мөгезле терлеккә, бу сыер, сарык, атларга да котыру чирен кисәтү өчен вакцина ясауны тәмамладык. Шул исәптән 2000 эт һәм мәчеләргә. Котыру куркыныч чир, аның чыганагы кыргый фауна, йогышлы төлке һәм башка йырткыч җәнлекләр йорт хайваннары һәм кеше өчен куркыныч тудыра. Белгечләр сәламәт төлке беркайчан да кешегә һөҗүм итмәгәнен искәртә. Гадәттә төлке кеше күрсә, ыркып кача, ә котыру чире булган төлкенең курку хисе булмый. Әгәр хайван кешене яки аның хайванын тешләсә, белгечләр шунда ук табибка мөрәҗәгать итәргә киңәш итә. Чөнки вакытында күрсәтелгән ярдәм гомерне саклап калырга мөмкин. Гөлназ Гайни, Шәйгәлләмов, Атна яңалыклары. Ветеринария хезмәткәрләре кыргый җәнлекләрдә котыру чирен кисәтү эшләрен алып барган арада коткаручылар кышын балык тотарга яратучыларны кисәтә. Алар балыкчыларга, сулыкларга чыгарга ашыкмаска, бозның калынлыгы 7 см-дан артуын көтәргә киңәш бирде. Без барлык сулыкларны коткаручылар белән тәэмин итә алмаячакбыз. Кышкы балык тоту балалар белән ял культурасы үтәлергә тиеш. Әтияниләр балалары гел үз күз алдында булырга тиешлеген истә тотсын, ди Татарстан буенча гражданнар оборонасы һәм гадәттән тыш хәлләр министры урынбасары Илһам Насыйбуллин. Илһам Насыйбуллин барлыгы 10 коткару посты эшләячәген, аларда тәүлеклек режимда 2 коткаручы эшләячәген әйтте. Безнең 80-нән артык традицион балык тоту урыннары бар. Коткару постлары тиз арада ярдәм итәрлек итеп төзелгән, диде ул. Белгечләр көчле агым кырыенда боз юка булуын, балыкчыларның шундый җиргә атлыгуын билгеләп узды. Аларга сулыкларга бозның калынлыгын үлчәп кенә керергә киңәш ителде. Эшче һөнәрләрнең абруе артта, бу гаҗәп тә түгел, чөнки бүген бу юнәлештә зур игътибар бирелә. Монда World Skills хәрәкәте дә зур роль уйный. Менә бу атнада да Алабуганың политехник көллиятендә World Skills егидесасында яшь профессионаллар төбәк чемпионаты этабы узды. Ярышлар бөтен республика буенча 43 урында үтте. Бу юлы ярышлар юниорлар арасында узды. Братналык республикада яшь профессионаллар төбәк чемпионаты этабы старт алды. Ул чакта Алабуга көллияте майданчыгында чемпионатта катнашучылар автомобильләрне буяу компетенциясендә ярышты. Алар 16 яшьтән өлкәнрәкләр иде. Нигездә бу көллият укучылары. Алабуга һәм Чаллы шәһәрләреннән барлык 6 кеше катнашты. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Ул вакытта призлы урыннарны Алабугалылар алган, ә көллият студентлары Татарстанның төрле майданчыкларында барлыгы 8 компетенциядә катнашкан. 12 студенттан 10-сы призлы урыннар алган. Бүген исә ярышларда мәктәп укучылары катнашты. Алар арасында Алабугадан 5 бала.
Укучыларның бурычлары да өлкәнрәк катнашучыларның бурычлары белән охшаш. Шулай ук буяр өчен автомобиль детален әзерләү таләп ителә. Шуңа лак һәм буяу катламын төшерергә кирәк. Барысы өчен дә 3 сәгать бирелә. Антон Макаров автомобиль канатын бик тиз һәм җиңел әзерләп чыкты. Ул 2нче мәктәпнең 9нчы сыйныфында укый. Яшь булуына карамастан, кузов ремонты турында ишетеп кенә белми икән. Конкурста катнашырга теләүчеләрнең җыелуын ишеткәч, иң беренче булып килгән. Сначала подготавливается. Иң башта материал әзерләнә. Әгәр машина канаты тулысынча буялган булса, ул тимергә кадәр алына. Авыр булган урыннарын шлиф машина белән алабыз. Икенче көн безнең переход дигән краска бар инде, или күчмә буяу. Ансы авыррак, бу көмеш төстә, серебристый дибез инде. Монда иске буяган буяуга туры китереп, яңа буяган буяу туры килергә тиеш. Монсы авыррак. Әлбәттә, буларның әзрәк күпме булса да навыклары бар дип әйтер идем. Шуңа күрә калган инде эш буенча, эш баргач ничегрәк барарбыз. Беренче карашка катлаулык кебек тә түгел, әмма чынлыкта нечкәлекләре күп. Канатны әзерләгәннән соң катнашучыларны буяу камерасы көтә. Анда аларга вакытлыча булса да рәссам булырга кирәк, әмма иң мөһиме буларның барысын да экспертка тапшыру һәм үз эшләренә бәя алу. Безнең 3нче модуль, С модуле дибез инде без аны. Монсы инде авыррак. Ничегрәк авыррак? Бу колористика үзенә күрә бит инде бик авыр төсләр белән эшләргә кирәк монда. Төрле төсләр бик күп, анда 80 меңнән артык пигментлар төрле. Шуңа күрә бу профессионалларга да авыр дип әйтер идем. Монда безнең код белән алмыйбыз без. Чисто теге үзеңнең ниләрең буенча гына, уйлар буенча, ощущение буенча тискә туры китерә кирәк. Аларга тис пластина бирелә. Шул беренче выкрыс ясыйлар, буйлар инде бер пластинада килеп чыкмый икән. Беренче пластина безнең аннулируется, икенче пластина сырыйлар. Икенче пластинада инде туры килсә, әгәр шул пластинаны калдырабыз һәм аны оценивать итәбез. Йомгаклау бәясен чемпионатны оештыручылар билгеләгән система буенча барлык критерийларны бәяли торган махсус программа куячак. Гөлназ Гани, Максим Бегашев, Айрат Шайгалләмов. Азербайҗан кызы дөньяда беренче булып алтын хәрефләр белән ефәк Коръән теккән. Изге китапны әзерләү өчен тукымадан 1,5 литр алтын һәм көмеш буяулар, 50 метр үтә күренмәле кара ефәк һәм 3 елга сузылган җентекле эш таләп ителгән. Азербайҗан рәссамы һәм язу устасы Тунзали Мамедзаде Коръән битләрен үтә күренмәле кара ефәк белән ясаган. Аларны ул алтын һәм көмеш буяулар белән бизәкләгән. Битләр үлчәмнәре 29 см киңлектә һәм 33 см озынлыкта. Рәссамга тукымадан изге китап булдыру идеясы Стамбулда Мармара университетында сәнгать тарихы өлкәсендә докторлык дәрәҗәсе алган вакытында килә. Тунзали сүзләренчә, үзе үткәргән тикшеренүләр барышында моңа кадәр беркем дә ефәктән Коръән әзерләмәгәнен ачыклаган. Гәрчә бүгенге көнгә кадәр изге китапны төрле эшләнмәләрдә яссалар да. Мин барлык битләре ефәктән булган беренче Коръәнне ясадым. Монда бернинди начарлык та күрмим, чөнки ефәк изге китапта тукыма сыйфатында телгә алына, диде ул. Мамедзаде гарәп бәйләмен яхшы белә, шуңа күрә аңа китапны язу артык кыен булмаган. Минем бу эшемне тизрәк тәмамлыйсым килде. Аны ахырына кадәр төгәлли алганым өчен Аллаһка бик рәхмәтлемен. Дөньяда беренче ефәк Коръән ясый алуым белән бик бәхетлемен, диде ул. Бүгенгә менә шулар, игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Ә мин Гөлназ Гайни сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз. Дорогие мужчины, пора обновить свой гардероб. Мы рады предложить вам красивую одежду из Турции. В ассортименте рубашки, футболки, толстовки, джемперы, брючные костюмы, спортивная одежда и куртки. Приглашаем вас за покупками в торговый центр «Мираж». Отдел мужской одежды «Люкс».